بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ رسالة وادى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Барча галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, ризыкландырып торучы Илаһыбызга, Раббыбызга барча мактаулар. Үзебезнең гыйбатләребезне барчаларын да Аллаһка гына кылабыз. Һәм үзебезнең кимчелекләребездән, үзебезнең хаталарыбыздан Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйбыз. Һәм үзебезнең начар нәфселәребездән Аллаһка сыгынабыз. Һәм әгәр дә Аллаһ Тәгалә берәрсен хак юлга, туры юлга күндерсә, аны һичкем беркем адаштыра алмас. Ә кемне Аллаһ Тәгалә адаштырса, Ә кемгә Аллаһ Тәгалә хак юлны, туры юлны бирсә, аны һичкем беркем адаштыра алмас. Ә кемне Аллаһ Тәгалә адаштырса, аны һичкем беркем хак юлга, туры юлга күндерә алмас. Һәм шәһәд бирәм чынлыкта лаеклы рәвештә гыйбадәт кылырдай һичбер зат юк, мәр Аллаһ үзе генә. Һәм шәһәд бирәм чынлыкта Мухаммад ул Аллаһ Тәгаләнең сөекле пәйгамбәре, Расуле. Һәм Аллаһның салаваты һәм сәламе үзебезнең сөекле пәйгамбәребезгә булсын. Һәм шулай ук Аллаһның салаваты һәм сәламе пәйгамбәребезнең гаиләсенә, аның сәхабәләренә һәм күркәм рәвештә иярүчеләргә булсын. Ибраһим алейхиссалам үзенең икенче хатын Хаҗирны алып Мәккәгә таба бара. Әлбәттә, Ибраһим моны Аллаһның әмере белән, Аллаһның кушканы белән бара. Һәм Мәккә җирлегенә барып җиткәч, хатынын Хаҗирны һәм яңа туган бәләкәй генә булган баласы Исмаилне шул Мәккә җирлегендә калдыра. Ул вакытта, әлбәттә, кеше саны да юк анда. Анда өйләр дә юк. Бер нәрсә юк. Шунда чүлдә калдыра. Һәм Ибраһим алейхиссалам китеп бара. Шул вакытта Хаҗар эшнең нәрсә икәнен аңлагач, торып баса һәм Ибраһим артыннан йөгерә. Һәм әйтә, Ибраһим, Ибраһим, безне монда калдырасыңмы? Ибраһим җавапны кайтармый. Һәм өченчесендә сорый, монда калдырасыңмы? Моны сиңа Аллаһ Тәгалә әмер иттеме? Шуннан соң Ибраһим әйтә, әйе, моны Аллаһ Тәгалә әмер итте. Һәм шуннан соң Хаҗир әйтә, алайса безне Аллаһ Тәгалә юкка чыгармас. Һәм Ибраһим алейһиссәлам шулай иттереп үзенең хатыны һәм баласын чүллектә калдыргач, дога кыла алар өчен. Рабби җал хада баладан амина. Варзук әһләһә минәс-сәмәрати мән әмәнә минһум биллаһи вәл яумил ахир. Эй, Раббым, шушы шәһәрне имин кыл. Шушы булачак Мәккә шәһәрен имин кыл. Тыныч ит, афәтләрдән сакла. Һәм аның әһелен, кайсылары Аллаһка һәм кыямәт көненә иман китергәннәрен җимешләр белән, ризыклар белән ризыкландыр. Һәм менә бу Ибраһим алейһиссәламның дуасына әгәр дә без күз салсак, Ибраһим алейһиссәлам үзенең әһеле өчен иң беренче булып догасын башлады иминлек белән. Раббым, аларны, аларга иминлек бир. Аларны бәла-казардан сакла. Аларны дошманнардан сакла, имин ит. Сакла аларны. Аннан соң икенче рәткә куйды ризыкны. Чөнки әгәр дә иминлек булмаса, әгәр дә тынычлык булмаса, хәтта өстәлендә булган ризыкны да кеше тынычланып ашый алмый. Чөнки ул курка. Чөнки ул тынычлана алмый. Йокысы йокы түгел, ашавы ашау түгел. Чөнки куркулык. Тынычлыкның, иминлекнең капма-каршы ул куркулык. Һәм шулай иттереп беленә, күрәбез. Менә бу иминлек, тынычлык дәүләтләребездә, әлбәттә, бу Аллаһ Тәгаләнең зур нигъмәтләреннән. Зур ниматларыннан. Әйе, Аллаһ ниматлары бик хисап. Аллаһ Тәгалә безне ризыкландыручы да, ашатучы да, мал-мөлкәтләрне бирүче, өйләрне бирүче, гаиләләребезне бирүче, балаларны, балаларны бирүче һәм тынычлыкны бирүче. Һәм тынычлык, иминлек, кардәшләрем, ул бик зур нигъмәт. Һәм әлбәттә, ул нигъмәтне бирүче Аллаһ. Һәм Аллаһ Тәгалә аны бирә үзенең бәндәләренә. Иман китерүче бәндәләренә бирә шушы иминлекне. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аллазина аману ва лам ялбасу иманахум биззулм, улаика лахумул амн ва хум мухтадун." Иман китерүчеләр. Иман китерүчеләр алар, әлбәттә, мин ышандым да һәм шуның белән генә бетте түгел. Алар йөрәкләреннән ышандылар, һич шик-шикләнмәделәр. Һәм моны телләренә чыгардылар, телләре белән дә әйттеләр иман кәлимәсен. Һәм үзләренең сүзләрен ныгытыр өчен алар изге гамәлләр кылдылар. Менә ул иман китерүче. Йөрәк белән ышану, тел белән әйтү һәм изге гамәлләр кылучы. Иман китерүчеләр һәм үзләрен иманнарын золымлык белән бутамаучылар, иманнарын ширк белән бутамаучылар, ширк кылмадылар. Алла Тәгалә күферлек китермәделәр, гөнаһлар кылмадылар. Менә боларга инде иминлек булачак. Һәм алар туры юлда. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва янсуранналлаһу ман янсуруh." Кем Аллаһка ярдәм бирә, Аллаһ Тәгалә аңа ярдәм итәчәк. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә аңа ярдәм итәчәк. Инналлаһу лакавийюн азиз. Чынлыкта Аллаһ Тәгалә көчле, көч-куәт иясе. Аллаһ Тәгалә булдырамаган әйбер юк. Аллаһ Тәгалә бөтен әйберне булдыручы, булдыра алучы. Әлләзина иммәккәннәһум фил арди акамус салата ва атауз заката ва амару бил ма'руф ва нахау анил мункар ва лиллаһи акибатул умур. Һәм шулар кайсыларын без җир өстендә ныгыттык? Кайсыларын без аларны җир өстендә нык иттек, аларны имин иттек? Алар намаз укучылар, алар зәкят бирүчеләр, алар яхшылыкка чакыручылар һәм начарлыктан тыючылар. Һәм бөтен эш Аллаһ Тәгаләдән соң. Аллаһ кулында бөтен эшләр. Шулай итеп, бу аятьтә дә без күрәбез. Кеше бу дөнья тормышында имин яшәр өчен ул әлбәттә иман китерүче булырга тиеш. Намазларын укып, зәкәтләрен түләп, яхшылыкка чакыручы, начарлыктан тыючы булу кирәк. Менә Аллаһ Тәгалә мондыйларга, менә шундый кешеләргә Аллаһ Тәгалә иминлек, тынычлык бирә. Чөнки Аллаһ Тәгалә шушы иминлекне биргәндә, шушы иминлекне алуда аның сәбәбе бар. Имин тормышта яшәү өчен аның сәбәпләре бар. Һәм шул иң зур сәбәпләреннән Аллаһ Тәгаләгә иман китереп изге гамәлләр кылу. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм хәдисен карыйк әле. Ничек бу хәдисне Убайдулла ибн Михсан радиаллаһу анһу тапшыра. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Өендә имин килеш иртән тора икән, һәм аның тәнендә бер чире юк икән, чирләмичә исән-сау тора икән иртән йокысыннан. Һәм бер көнлек ашарлык ризыгы бар икән, әйтерсең лә ул дөньяның бөтен бәхетен җыйды үзенә. Әйтерсең лә ул дөньяның бәхетен үзенә җыйган. Һәм карагыз, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәләм искә төшерә, беренчесе нәрсә ул? Иминлек. Әгәр дә өендә имин килеш уянса, йокысыннан уянганда аны беркем уятмый, аны беркем куып чыгармый, куркып уянмый, килделәр һәм алып китәрләр, берәр нәрсә булыр микән, куркып тормый, ә иртән уяна иминлек белән. Әйе, әгәр дә кардәшләрем, менә хәзерге үзебезнең көннәргә карасак, һәм Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи хәдисен карасак, без күрербез. Бу ниматлар барчасы да бездә бар бит. Шулай булгач, Аллаһ Тәгаләгә шөкер итү кирәк. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва из та'аззана раббукум ла ин шакартум ла азиданнакум ва ла ин кафартум инна азаби лашадид." Менә сезнең Раббыгыз сезгә белгертте. Аллаһ Тәгалә. сезгә белгертте, күрсәтте. Әгәр дә сез Аллаһ биргән нигъмәтләргә шөкер итсәгез, Аллаһ Тәгалә әйтә, "Лә азиданнакум". Мин сезгә аны арттырачакмын. Ул нигъмәт һаман да артыр. Әмма әгәр дә көферлек китерсәгез, чынлыкта белегез, минем газабым бик көчле. Һәм шуңа кардәшләрем шушы нигъмәтләргә ирешкәч, бу нигъмәтләрне югалтмыйк. Бу нигъмәтләрне куллардан ычкындырмыйк. Һәм әйткәнебезчә, шушы нигъмәтләрне үзебездә калдыру өчен, шушы нигъмәтләр бездә булу өчен, әлбәттә, иман китерү кирәк. Изге гамәлләр кылу кирәк. Һәм шөкер булу кирәк. Һәм шөкерләрдән, шөкер итүлектән ул әлбәттә Аллаһ Тәгаләгә буйсынудан һәм изге изге гамәлләр кылудан, Аллаһка иман китерүдән. Әмма әгәр дә җәмгыятьтә әгәр дә намаз укылмаса, Аллаһка иман китерелмәсә, беренче чиратта, зәкәтләр түләнмәсә, Яхшылыкка чакырылмаса, начарлыктан халык бер-берсен тыймаса, нинди монда иминлек булышы мөмкин? Нинди бу Аллаһка шөкер итүлек булышы мөмкин? Бу Аллаһка күферлек китерү дигән сүз. Һәм Аллаһ Тәгалә кисәтә. Әгәр дә миңа күферлек китерсәгез, белегез, минем газабым бик көчле. Кеше уйламаган җирдән Аллаһның газабы килүе мөмкин. Ничек Аллаһ Тәгалә әйтә? Дараб Аллаһу мәсәлән карьятан. Менә Аллаһ Тәгалә сезгә бер авыл халкы хакында мисал бирә. Кәнәт амиятан мутмаинна. Ул авыл халкы имин иде. Тынычлыкта иделәр. Бөтен яктан ятиха ризкуха рагадан мин кулли мәкан. Ул авылга төрле-төрле яктан ризыклар килә иде. Иминлектә, байлыкта яши торган авыл иде. Фәкәфәрәт. Алар көферлек китерделәр. Би анъумилләһ. Аллаһының нигъмәтләренә көферлек китерделәр. Фәзәкаһа Аллаһу либасал җуи вал хауф. Бима кан яснаун. Үзләре эшләгән, үзләре эшләгән гөнаһ сәбәпле Аллаһ Тәгалә аларга ачлыкны һәм куркулыкны таттырттырды. Аллаһ Тәгалә аларга ачлыкны бирде, куркулыкны бирде. Курка башладылар. Дәүләтләре тыныч булмый башлады. Бер-берсенә золымлык китерә башладылар. Тагы Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кул хуал кадиру аля ман яб'ата алейкум азабан мин фawqikum." Әйт, ий Аллаһның илчесе, Ул Аллаһ Тәгалә. Ул Аллаһның көче җитә бит. Сезгә өстән сезгә газап җибәрергә. Күкләрдән газап җибәрергә сезнең өстегезгә, кешеләр өстенә Аллаһның көче бик җитә. Ул боз булсынмы, ул давыллар булсынмы, ул көчле-көчле су баса торган яңгырлар булсынмы? Күктән. Аллаһның көче җитә бу әйбергә. Ва мин тахти арҗуликум. Һәм җир астыннан сезне газапларга да Аллаһның көче җитә. Җир тетрәү булсынмы, яки җирдән сулар чыгып, суга батырыр булсынмы, яки башка-башка афәтләр булсынмы, җирдән чыккан, таулардан чыккан. Аллаһ Тәгаләнең көче җитә. Ау ялбисакум шиа. Һәм Аллаһның көче җитә бер-берегезне тарткалатуга илтергә. Ягъни әгәр дә кеше Аллаһка иман китермәсә, изгелекләр кылмаса, бу җәмгыять таркалып бетә. Һәм Аллаһ Тәгалә андый дәүләтне төрле-төрле фиркаларга, төрле-төрле партияләргә бүләргә көче бик тә җитә. Ау юзика бa'дакум бә'са бa'д Яки бер-берегездән килгән золымлыкны китереп чыгарырга Аллаһның аңа көче җитә. Ничек кешеләр бер-берсенә золымлык китерәләр, үтерәләр, урлашалар, зина кылалар һәм башка башка гөнаһлар кылалар бер-берсенә карата. Унзур кәйфә тусаррифул аят. Кара, кара, ничек Аллаһ Тәгалә үзенең аятләрен бәян кыла, аңлата. Әй, кардәшләрем, менә Аллаһ Тәгаләнең барча бу эшләргә барчасына да көче җитә. Әгәр дә без Аллаһка иман китерүчеләрдән булмасак, изге гамәлләр кылучылардан булмасак, Аллаһ Тәгалә безгә менә шундый төрледән-төрле газапларны җибәрә. Һәм аннан чыгу юлы бүтән юк. Андый афәттән, Аллаһның газабыннан чыгу юлы бүтән юк. Аллаһның газабына кылыч кына күтәреп, кылыч болгап булмый. Аллаһның газабын үзеңнән, үзебездән күтәрәсебез килсә, Аллаһка иман китерү кирәк. Изге гамәлләр кылу кирәк. Һәм бер-беребезне яхшылыкка чакыру кирәк, һәм начарлыктан тыю кирәк. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على نبي محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Менә кешеләр төрле-төрле дәүләттә, төрле-төрле халәттә яшиләр. Һәм кешеләр авыр хәлдә яшәгәндә төрле-төрле фикергә киләләр. Төрле-төрле сүзләр сөйлиләр. Һәм Аллаһның сөннәтен белмәү сәбәпле, Аллаһның гыйлемен белмәү сәбәпле, алар шушы авырлыктан чыгабыз дип башка юлны сайладылар. Кирәкми торган юлны сайладылар. Кәферләр юлын сайладылар. Ә ул патшаларны гаепләү һәм аларга каршы чыгу. Һәм ни күрәбез? Җир өстендә бу хәлнең ул ислам дәүләте булсынмы, ул бигрәк тә кәфер дәүләте булсынмы, шушыны без күрәбез. Кеше үзе гаепле, үзенең шундый халәтенә, фәкыйрьлегенә дә шундый халәттә булуына кеше үзе гаепле. Ләкин кешенең табигате шундый. Ул үзен төзәтергә җыенмый бер дә. Күрә үзе гөнаһка чумып беткән. Ләкин аның белән килешми юк. Үзен хаталы дип шутламый ул. Ул шуны хаталы өстәге булган кешеләрне. Һәм шуларны гаеплиләр, сүгәләр. Һәм бу гаҗәп әйбер түгел. Пәйгамбәребезнең сәхабәләреннән риза булмадылар кешеләр. Кари Госман радиаллаһу анһуны. Пәйгамбәребезнең сәхабие, пәйгамбәребезнең ике кызына өйләнгән сәхаби. Җыелышып, әле кемнәр үтерә? Мусульманнар үзләре Госман радиаллаһу анһу Коръән укыганда аны үтерәләр. Төрле яла ягып, гаепләп үтерәләр Госман радиаллаһу анһуны. Аннан соң Османнан соң килә Али радиаллаһу анһу. Пәйгамбәребезнең шулай кызына өйләнгән, җәннәт белән шатландырылган Османы да, Али дә, аны да үтерәләр. Хәтта пәйгамбәребездән дә риза булмадылар. Ничек Бухари һәм Муслим сөннәт җыентыгында килә, Әбу Саид әл-Худри тапшыра. Бер вакытны пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм мал-мөлкәтне бүлгәндә Зу әл-Хуайсира дигән бер кеше килә. Һәм әйтә, әлбәттә, моның риваятләре бик күп. Эй Аллаһның илчесе, икенче риваятьтә килә, эй Мухаммад, гадел бул. Гадел бул ди. Пәйгамбәргә шундый сүзне әйтә. Аллаһның пәйгамбәренә нәрсә дип әйтә? Гадел бул. Чынлыкта сине бүлүем Аллаһ җәллә өчен түгел. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бик ачу чыга. Һәм әйтә, миңа Күктәге булган зат йөкләде шушы Коръәнне. Аллаһ Тәгалә миңа, миңа йөкләде шушы вазифаны. Ә сез миңа ышанмыйсызмы? Икенче риваятенә килә, әгәр дә мин дә гадел булмасам, кем соң җир өстенә гаделлекне урнаштыра? дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи җавап кайтара. Һәм шул өчен дә, кардәшләрем, бу демонстрацияләр, флаглар күтәреп, урамда тавыш күтәреп, фетнә таратып, әйберләрне җимереп, әйберләрне сугып, ирләр һәм хатын-кызлар бер җиргә җыелышып, митингларга чыгу, әлбәттә, бу Аллаһ күрсәткән юл түгел. Син мондый эшләр белән җәмгыятьне төзәтә алмыйсың берничек. Бу кәферләрдән килгән әйбер. Бу яңа әйбер. Пәйгамбәр заманда бу әйбер булмады. Әгәр дә бу әйбер чынлап та файда була торган булган булса, иң беренче булып пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи аны кулланыр иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи Мәккәдә пәйгамбәр булып, расул булып җибәрелгәч, ул бер үзе иде. Бер үзе иде. Аннан соң әкренләп мусульманнар җыела башлады. Мусульманнар күбәя башлады. Һәм кәферләр моны күреп, газаплый башладылар, рәнҗетә башладылар. Ләкин шуңа карамастан пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм митингларга чыгып, андый эшләр эшләп йөрмәде. Булырга хәтле яшәде, аннан соң инде икенче дәүләткә күчте. Пәйгамбәребез юлы шушы. Ләкин әгәр дә без күрәбез икән шушындый хәлләрне, хәтта ул сакаллы булсын, хәтта ул яулыктан булсын, һәм куллар болгап-болгап нәрсәдер кычкыра икән, колаклар күтәрә икән, хәтта моны мусульман эшләсә дә белсеннәр, бу ислам диненнән түгел. Монда ислам диненең бер катнашы да юк. Бу мусульманнар ислам хөкемнәрен белмиләр. Аллаһның сөннәтен, Аллаһның юлын белмиләр. Болар тек җәмгыятьне төзәтеп булмый. Киресенчә, киресенчә җәмгыять һаман да аска бара. Әллә күрмибезме? Хәзерге вакытта карагыз ислам дәүләтләрендә шушы революцияләрдән соң нинди хәлгә төшеп беттеләр. Карагыз менә, кара. Һәм ни дөрес әйтте безнең зур, хөрмәтле булган галимебез Шәйхулислам ибн Тәйми рахмалла. Бу бу сүзләрне фәлән ничә гасыр элек әйткән сүзләр. Ләкин аның сүзләре барча гасырга да туры килә. Әйтә үзенең фәтвәләрендә пәйгамбәребездән алып, менә минем көнгә хәтле нинди генә баш күтәрүләр булмасын, нинди генә революцияләр, әмирләргә, патшаларга каршы чыгу булмасын, аларның ахыргы көннәре үкенеч белән бетте. Инде канга батып беткәч, күп кешеләр зыян күргәч, мал-мөлкәтләр тармар ителгәч, күпме эшләнгән эшләр эшләнгәч, кешеләр үкенделәр. Ник без моны башладык? Ник без каршы килдек? Ник без моңа тотындык? Менә Ибн Тәйми рахмә шушы сүзне әйткән. Һәм ни дөрес сүз шушы. Шуңа да менә безнең бабаларыбыз, әби бабаларыбыз әле үзен кечкенә булганда беребезгә дә яшерен түгел, әби бабаларыбызга бик тә авыр заманалар туры килде. Ул революция заманнары, ул ачлык заманнары, ул сугыш заманнары, ул көне-төне хезмәт заманнары. Менә алар белән очрашкач, алар һәрвакытта дога кылалар иде. И, бүрек-бүрек сугышлар чыкмасын инде. Бүрек-бүрек дәүләтләребез имин генә булсын инде, тыныч кына булсын инде. Алла Тәгалә безгә ачлык күрсәтмәсен инде. Менә шундый догалар кылалар иде. Мин бәләкәй чак. Мин моны аңлап та бетерми идем. Нишләп дәүләт хакында шундый күп сүзләр искә төшерә? Хикмәте дә шул бит. Алар бит бу авырлыкны күрделәр. Бу начарлыкны күрделәр. Сугышны күрделәр. Баш күтәрүне күрделәр алар. Һәм эш нәрсәгә барып җитәчәген дә күрделәр, үттеләр аны. Һәм бик каты курктылар һәм дога кылып, дога кылып тордылар һәрвакытта да. Ләкин ничек әйтәләр бездә бит, татар мәкалендә. Күрмәгәннең күрәсе килә, күргәннең качасы килә. Хәзерге яшьләр каны кызу. Әйдә, әйдә дип кул гына болгыйлар. Алар уйламыйлар нәрсәгә чакырганнарын. Алар уйламыйлар эш нәрсәгә барып җитәчәген. Инде шуңа да акылда төпле булган кешеләр, иманлы мөмин мөселманнар менә шундый җүнсезлек, акылсызлык эшләрдән үзебезнең яшьләребезне гомумән менә шундый кирәкмәгән эшләр белән эшләп йөрүче кешеләрне кулларынан тотып калу кирәк. Шулай ук менә үзебезнең җирлектә яши торган дәүләтне карасак та, нишләп халык әзә гыйбрәтләнми микән тарих белән? Шушы җирлекләрдә күпме булды бит инде андый баш күтәрүләр, революцияләр һәм башкалар. Нәрсә белән бетте алар? Нинди көч түгеп, нинди күпме корбаннар китте аңа. Һәм ул аңа стоилымы, шушы әйберне эшләү кирәк булдымы? Тарихны әгәр дә карасак, башта әнә патшага каршы чыктылар. Гаиләсе белән үтереп бетерделәр. Аның өстәвенә күпме-күпме меңләгән, бәлки миллионлаган кеше үлде. Аннан соң инде шул хәле күп әйберләр түккәч, түккәч, Кеше әйтә, аннан соң, кара, әйбәт булган икән безнең патша тормышыбыздагы тормыш әйбәт булган икән. Эх, шушы большевиклар дип. Аннан соң, ярар, дәүләт урнашты, вакытлар үткәннән соң, шушы күпме каннар түгеп, күпме золымлыклар китерә-китерә, авырлыклар чигеп-чигеп булган дәүләтендә анар тагы туздырдылар. Һәм уйладылар, тагы да яхшырак булыр дип. Аннан соң инде туздырып бетергәч, әйтәләр, эх, безнең элекке заман нинди яхшы булган, яхшы булган, яхшы булган. Һәм тагы шуны кабатлыйлар. Һәм берәр нәрсә үзгәрерме? Юк. Әлбәттә, берәр үзгәрми. Халыкның үзе үзгәртмичә торып, ул патшаны үзгәртү ни файда соң? Ул патшалар каян чыкты соң, әйтегез? Ул патшалар каян чыкты? Аны айдан төшерделәрме? Аны Америка алып килеп утырттымы? Үзебезнең арадан чыккан бит алар. Үзебезнең гаиләләрдән чыккан кешеләр бит алар. Үзебезнең кайберебезнең туганнары бит инде алар. Шул үзебездән чыккан әйбер. Шушындый бозык җәмгыятьтән шундый кешеләр чыккан кешеләр. Һәм өстеңне үзгәртеп, син бер нәрсә үзгәртә алмыйсың. Аның урынына икенче нәкъ шундый ук кереп утыра. Һәм шул ук әйберне эшли. Менә мисал китерергә була. Без бит инде менә сугымда җөрибез. Сугым суйганда ул сугым э, тана була, тирене төшердек тә хуҗасы сорый. Бу тире нишләтергә, нишләтергә инде? Шунда бу сугымга килгән бер күршесе әйтә: "Ә мин аны, миндә ике тана тиресе бар иде. Шуның берсен үгез дип тапшырдым, икенчесен тана дип тапшырдым." Мисал мин әйтәм бу кешегә, алла ярамый бит, ничек, ничек син алдыйсың син? Ярамый бит. Кешенең каргышы бар бит, кешенең каргышы сиңа төшә бит. Ничек Аллаһтан курыкмыйча шушындый эшләрне эшлисең? Һәм шулай иттереп берничә минут шулай сөйләшү алып барылды. Аннан соң тирен төшердек. Хуҗасы инде бу тирен ыргытам дип инде, ну, файдасы юк, монда 100 тәңкә ул аның өчен йөрми ул тирендә хәтле. Теге ике тана суйган кеше моңа хуҗасына килеп колагына әйтә. Син ди кирпич так, кирпич так, болай гына ышанмыйлар ди. Һаман үзенең сүзен сөйли. Менә. Менә шундый җәмгыятьтә, менә шундый җәмгыятьтә син нәрсә көтмәкче буласың? Бер-берсен алдыйлар, бер-берсен төшерәләр. Икенче мисал. Бер кардәш шушы менә Татнефтьтә эшли инде. Гади кеше булып эшли. Һәм әйтә, кардәшем ди, бөтен кеше урлаша ди. Бөтен кеше урлаша ди. Һәм урлаша үзенең көч-куәтенә карап. Минем кебекләр ашкыч булса да, берәр болт булса да, гайка булса да алып кайтып китәләр өйләренә. Буш кайтмый. Нәрсә булса урларга кирәк. Өстәрәк булганнар торбалар урлыйлар ди. Тагы өстәнрәк булганнар анда машалар списать машалар урлыйлар ди. Менә бөтен система, бөтен тормыш менә бездә шушындый. Һәм мин аларга әйттем, ярамый урлашырга, нишлисез? Һәм мин иң начар кеше булып калдым алар, аларның күз алдында. Менә син шуннан соң нәрсә теләмәкче буласың? Безнең дәүләт башлыкларына нәрсә теләмәкче буласың? Син бит үзең урлашасың. Үзең гөнаһка батып беткәнсең. Үзең төзәргә бер дә җыенмыйсың. Ә нәрсә көтәсең син өстәгеләрдән? Шуның өчен дә, шуның өчен дә әгәр дә без чынлап та үзебезнең дәүләтләребезне, үзебезнең тормышларыбызны хәерлеккә үзгәртергә теләсәк, үзебездән башлыйк. Үзебездән башлыйк. Үзебезне төзәтик, балаларыбызны төзәтик, күршеләребезне төзәтик, туганнарыбызны төзәтик, таныш белешләребезне төзәтик. Менә җәмгыять төзәлә. Һәм шул төзәтелгән җәмгыятьтән хәерле идарәчеләр чыга. Хәерле башлыклар чыга башлаячак. Әйе, әйе, юл озын, сүз дә юк. Мөмкиндер син үзеңнең буыңда аны күрмәссең дә. Әйе, озын юл. Ләкин бүтән чыгу юлы юк. Бүтән чыгу юлы юк. Әмма ләкин кәферләр тәкъдим иткән юл митинглар ясау, флаглар күтәрү, әйберләр җимерү, әйберләр анда төрле теләсә нәрсәләр кычкыру, акыру, бакыру, бер-берсен яралау, бер-берсен үтерү хәтта бу чыгу юлы түгел. Һәм менә шундый кешеләргә ничек әле гомумән дәүләтне тапшырырга була, ышандырып тапшырырга була менә шундый кешеләргә. Шундый тәртипсез рәвештә бозыклык кылып йөрүче урамда бозыклык кылып йөрүче кешеләргә ничек дәүләт тапшырырга була әле? Һәм моны безгә һәр вакытта да галимнәребез буыннан буынга кисәтеп тордылар. Иң соңгы галимнәребез һәр вакытта шуны һәр вакытта искә төшереп кисәтеп торалар. Ул Шейх Фаузан хафизахулла булсынмы? Ул Абдулмисин Аббад хафизахулла булсынмы? Шейх Усаймин рахмулла, Шейх Ибн Баз, Шейх Аль-Альбани рахмулла, Шейх Аль-Мукбил рахмулла. Имамнарыбыз, галимнәребез карагыз дәресләрендә, карагыз фәтвәләрен. Һәр вакытта моннан кисәттеләр. Һәм нәсихат кылдылар үзләренең ватандашларына. Һәм әйттеләр, хәтта, чөнки кайбер кешеләр әйтәләр, юк, безнең бу митинглар, бу тыныч кына үтә. Монда кан кую булмаячак, монда кычкырулар булмаячак. Матур гына чыгабыз да матур өйгә кайтып китәбез. Хәтта алай булган очракта да, алай булган очракта да, ул беренче мәлне генә шулай була. Ул беренче көнне генә шулай була, әле булса. Аннан соң бит үсә. Кеше бит ул хәвәс белән фикерли. Көтү шикелле. Кем нәрсә кычкыра, калганнар шуны кычкыра. Менә андый тәртипсезлек. Һәм бу тәртипсезлек үсә, үсә, үсә. Аннан соң инде кан коя торган митингларга барып җитә. Ә шуның өстәвенә без әйттек, болар берсе дә Аллаһ юлы түгел. Аллаһ юлы булмагач, нишләп аны эшләп йөрергә? Аллаһ моннан разый булмагач, нишләп аны гомумән үзеңне корбан итеп юк әйбергә? Юк әйбергә шайтан юлына үзеңне корбан итәргә ник? Аңа бит бер нәрсә алмыйсың гөнаһтан башка. Бер әҗер савап алмыйсың. Бер хәерлеккә ирешмисең. Мәгәр үзеңнең башыңа, гаиләңә, туганнарыңа, ватаныңа, җәмгыятькә күпме зыян тигезәсең. Кайбер кешеләр әйтерләр, син инде дәүләтне яклыйсың. Һәм бу сүзне әйттеләр һәм әйтәләр дә. Моны әйтәләр, галимнәргә әйтәләр. Карагыз Ибн Баз рахмаллаһына, карагыз Шәйх Усаймин рахмаллаһына, карагыз Шәйх Албанина. Күпме генә гаепләмәделәр аларны. Сез патшалар галимнәре, сез патша нәрсә әйтсә, шуны гына әйтәсез. Ә бит алар әйттеләр, Аллаһ Тәгалә һәм аның Расуле әйтте дип кенә. Алар бәян кылдылар пәйгамбәрнең сөннәтен, пәйгамбәребез юлын бәян кылдылар. Һәм шуңа да без әйтәбез сезгә. Юк, без дәүләт башлыкларын якламыйбыз. Без яклыйбыз беренче чиратта үзебезнең динебезне. Һәм үзебезнең җәмгыятьтә иминлек, тынычлык булуын телибез. Әмма ул залим, кыерсытучы дәүләт башлыкларына Аллаһ Тәгалә аларга җитә. Аллаһ Тәгалә алар белән үзе үзләре лаеклы булган мөгамәлә белән мөгамәлә кылачак. Ни аңа борчыласың? Ни аңа борчыласың? Аллаһ Тәгалә күреп тора һәрбер эшләгән эшләрен. Һәрбер кыерсыткан, һәрбер урлаган һәм һәрбер бозыклыкларын Аллаһ Тәгалә күреп тора һәм барчасы язылып тора. Алар бөтенесен дә тулысынча алалар аны. Һәм алар хәлләре бер дә кызыгырлык түгел. Бер дә кызыгырлык хәлдә түгел алар. Һәм шуңа да кардәшләрем, кәферләр юлына бармыйк. Кәферләргә охшамыйк. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә биргән нигъмәтне, тынычлык, иминлек нигъмәтен югалтмыйк. Кәферләрдән булган гамәлләр ул милләт өчен милләтчелек чиктән чыгып китеп, башка милләтләрне кимсетү, башка милләт әһелләрен рәнҗетү, кимсетү, алар хакында пычрак сүзләр әйтү. Ничек пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям менә бу артыктан тыш чыгып китеп, милләтчелекне, милләтеңне өскә күтәрү, башкаларын түбәнгә төшерү һәм шуның өчен көрәшү, шуның өчен сугышу Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аны сыйфатлады үләксә шикелле. Үләксәдә ничек сасы ис чыкка, менә шундый аны хәле. Менә шундый хәл. Һәм менә болар барчасы да, бөтенесе дә иминлекне, тынычлыкны бетерә торган эшләр. Ул аракы эчү булсынмы? Карагыз, күпме аракы эчүлек белән, күпме үтереш, күпме талаш, күпме зыян, күпме афәт. Ул отышлы уен булсынмы? Отышлы уен белән күпме, күпме халык, күпме кеше һәлак итте бер-берсен. Ул зина булсынмы? Күпме гаиләләр таркалып юкка чыгып, әрәм-шәрәм булып беттеләр. Ул башка төрледән-төрле гөнаһлар булсынмы? Ул ришвәт булсынмы? Коррупция дип әйтик. Ул риба белән мөгамәләләр булсынмы? Барсыкка акча җыю булсынмы? Ул митинглар булсынмы? Ул баш күтәрүләр булсынмы? Һәм бигрәк тә бу гөнаһларга хәтле Аллаһ Тәгаләгә күферлек булсынмы, ширек булсынмы? Болар барчасы иминлекне бетерә торган әйберләр. Тынычлыкны юкка чыгара торган әйберләр. Аллаһның газабын китерә торган әйберләр. Шуңа кардәшләрем, кәферләрнең эшләрен эшләмик. Аллаһның кушканын үтик, тыелганнан тыелыйк. Инде Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә безнең җәмгыятебезне төзәтсен. Аллаһ Тәгалә әйтә: ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم Аллаһ Тәгалә берәр кавымга, берәр кешегә нигъмәтләрен биреп, ул нигъмәтләрне Аллаһ Тәгалә үзгәртүче булмады. Ул нигъмәтләрне, биргән нигъмәтләрне кирдән тартып алучы булмады. Башта Алла Тәгалә нигъмәт биреп, тынычлык нигъмәте, ризык нигъмәте һәм башка төрледән-төрле иман нигъмәтләре иң беренче булып чиратта. Бу нигъмәтләрне биреп, аннан соң Алла Тәгалә болай гына золымлык белән, гаделсезлек белән тартып алмады. Кешеләрне болай гына ул нигъмәтләрдән мәхрүм итмәде. Хәтта алар үзләрен үзгәрткәннән соң гына. Хәтта югайру ма би анфусихим. Хәтта алар үзләрен үзгәрткәнче. Менә кайчан алар үзләрен үзгәртә башлыйлар? Кайчан алар шайтанга ияреп, гөнаһка чумып бетәләр? Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрен кире ала башлый. Аллаһ Тәгалә биргән ризыкларны әзәйтә, бәрәкәтен ала. Тынычлыкны куркуга әйләндерә. Иминлек юкка чыга. Һәм иман күтәрелә, гыйлем күтәрелә. Һәм шулай иттереп инде халык караңгылыкта кала. Гаеп кемдә? Халыкның үзендә. Кешеләрнең үзендә. Һәм менә бу аятка ошаган икенче аят бар. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инналлаһу ла югайру ма би каумин хатта югайру ма би анфусихим." Чынлыкта Аллаһ Тәгалә кешедә булган әйберне үзгәртми. Берәр кавымда, берәр милләттә булган әйберне үзгәртми, хәтта алар үз-үзләрен үзгәрткәнче. Аллаһ Тәгалә кешеләрне үзгәртми. Хәтта алар үзләрен үзгәрткәнче. Моңа хәтле укыган аят Аллаһ Тәгалә башта кешеләргә нигъмәтен бирүче. Чөнки Аллаһның рәхмәте алдан килә, Аллаһның газабына килә. Беренче булып Аллаһның рәхмәте килә. Аллаһ Тәгалә кешеләргә нигъмәтен бирә, ризыгын бирә, Иман нигъмәтләрен бирә, илчеләр, расуллар, пәйгамбәрләр җибәрә. Иминлек, тынычлык бирә. Аннан соң кешеләр көферлек китерәләр. Һәм Аллаһ Тәгалә бу нигъмәтне кире ала. Һәм Аллаһ Тәгалә боларны калдырмый. Тагы искә төшерә. Әгәр дә инде шундый дәрәҗәгә барып җиткәч, Кайгы-бәлагә, Аллаһның рәхмәтенә мәхрүм хәленә барып җиткәч, белсеннәр. Аллаһ Тәгалә аларны барыбер боларны үзгәртмәс. Аллаһ Тәгалә аларны яхшы якка барып үзгәртмәс. Хәтта алар үзләрен үзгәрткәнче. Менә кайчан алар үзләре тотыналар, Кайчан алар үзләрен үзгәртә башлар яхшы якка, менә шунда Аллаһ Тәгалә аларны хәерлеккә үзгәртә башлый. Иман нигъмәтен арттыра, бирә башлый. Ризыкларын арттыра башлый, ризыкларга бәрәкәт бирә башлый һәм иминлек, тынычлык бирә. Һәм тагы Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи бер хәдисен искә төшерик. Ничек Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи безгә бер бик тә күркәм мисал китерә. Бу хадис Бухарида килә һәм әлбәттә башка сөннәт җыентыкларында килә. Бу хадисне Ан-Нуман бин Башир радиаллаһу анһу тапшыра. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: Аллаһның чигендә тотучының мисалы һәм, ягъни Аллаһның чигенә монда мәгънәсе Аллаһның харамлыгын тотучы. Аллаһ Тәгаләнең тыйган эшләреннән туктап калучы һәм башкаларын туктатып торучының мисалы һәм шушы харамнарга төшкән кешенең мисалы хакында, шуның хакында мисал бирә. Әйтә, аның мисалы бер көймә шикелле. Ул көймәдә кешеләр. Һәм бу көймә ике дәрәҗәдән тора, ике этаждан тора дип әйтик. Һәм кешеләр бер-берсе белән сөйләшә башладылар. Кайсысы аска керә, кайсысы өскә керә. Кемдер өскә тели, кемдер аска тели. Һәм әйттеләр, ярар, әйдә, безнең бөтенебезнең хакларыбыз бер, әйдә, җәрәбә тартабыз. Һәм җәрәбә тарталар, яртысы аста була, яртысы өстә кала. Һәм шатыр бу көймә юлга чыгып китә. Бу көймә шатыр бара. Һәм аста булган кешеләр әйтәләр, бер-берсе белән сөйләшәләр. Ник соң без һаман да өскә менеп, интегеп өскә менәбез дә һәм өстәге кешеләрдән су сорыйбыз. Чөнки су тышта, шулай бит. Су алыр өчен үзләренә су алыр өчен аста булган кешеләргә өскә менергә кирәк һәм өстәге кешеләрдән сорарга кирәк. Ник соң без интегеп, интегеп, интегеп өскә менәбез ди. Аларны алардан сорыйбыз. Ник аларны интектереп, аларны җафалап, аларга э, кыенлыклар тудырып, ни өчен өскә менеп сулар алып йөрибез? Әйдә үзебездән генә алабыз ди. Үзебезгә су була, үзебезнеке була. Әйдә тишәбез ди. Һәм тишәләр. Һәм үзләренә шулай итеп тишеп су алабыз дип уйладылар. Шулай итеп тишәләр һәм бу көймә бата. Астагылар да бата һәм өстәгеләр дә бата. Һәм шуңа да Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи бу мисалны сөйләп бетергәч әйтә, әгәр дә өстәгеләре астагыларының кулларынан тотып калган булсалар, алар ди исән калырлар иде һәм бөтенесе дә исән калырлар иде. Ягъни өстәгеләре астагыларның кулларын тотып калсалар, ягъни начарлыктан тыеп кала торган булсалар, көймә исән калыр иде. Чөнки көймәне тишү начарлык. Менә бу мисал бик тә күркәм мисал. Чөнки дәүләт ул менә шушы бер көймә шикелле. Әгәр дә дәүләттә кайбер кешеләр гөнаһ кыла икән, бозыклык кыла икән, һәм башкалар күрә торып аларны туктатмый икән, ничек көймә бата, бу дәүләт тә бата. Начарлыклар, гөнаһлар күбәя башлый, зурая башлый. Аннан соң аны тотып калу һәм туктату тагы да авырая башлый. Һәм ул кешеләрнең кылган гөнаһлары, начарлыклары сиңа һәм синең гаиләңә дә күчә башлый. Һәм шулай иттереп начарлык бик каты арта. Һәм белегез, чынлыкта иң хәерле сүз ул Аллаһның китабы, иң хәерле юл ул пәйгамбәребез юлы, һәм иң начар эшләр ул уйлап табылганнары, һәм һәрбер уйлап табылган ул бидат, һәм һәрбер бидат ул адашу, һәм һәрбер адашу ул утта. Инна Аллаһу малаикатуху юсаллуна аля наби, әйюхәлләзина аману саллю алейхи ва саллиму таслима. Инде Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә инде безнең хәлләребезне төзәтсен. Аллаһ Тәгалә инде безнең кимчелекләребезне, гөнаһларыбызны гафу кылсын. Аллаһ Тәгалә инде безнең йөрәкләребезгә иман нуры салсын. Аллаһ Тәгалә инде безнең милләтебезне хай кулга чыгарып, аларның барчаларын да ныклы, иманлы мөселманнардан кылса иде. Һәм безнең догага мохтаҗ булучы мәетләребезнең дә кимчелекләрен Аллаһ Тәгалә гафу кылса иде. Аларны кабер газабыннан сакласа иде һәм кабер нигъмәтләре белән нигъмәтләндерсә иде. Һәм ахирәттә, җәннәттә бергә-бергә очрашырга Аллаһ Тәгалә безгә насыйп әйләсә иде. Раббана атина фид дөнья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Гуфранак раббана ва иләйкәл масир. Акыйм.